Президентка тәкъдим ителгән заманча проектларның берсе водород җитештерү өчен атом энерготехнология станциясы. Водород киләчәк ягулыгы җитештерүнең төрле тармакларында кулланыла. Бу бик өметле юнәлеш диләр. Мондый лаборатория объектын тәҗрибә өчен Мәскәү өлкәсендә ясап караганнар. Түбән Новгородтан килгән белгеч әйтүенчә, алар төзегән җайланма елына 400 мең тонна водород җитештерү мөмкинлеген бирә. Станция төзелеш өчен Татарстан, Ульяна өлкәсенең Димитровград һәм Россиянең төньягындагы берничә төбәге дә карала. Нас очень интересует территория. Сезнең республикадагы шартлар барлык таләпләргә дә туры килүен анализлыйбыз. Безне Татарстан бик тә кызыксындыра. У нас же Камско-Полянская атомная станция была, мы даже решение принимали, что продолжить эту работу. Мы тоже пригласили Рустам Нургалевич, они тоже заинтересованы в этом. Они же все равно вот планируют расширение, а мы не здесь, да? Да, Рустам Нургалевич, мы с удовольствием изучим этот вопрос. Коллег хотим к себе пригласить, если у вас есть возможность, мы готовы послушать. У нас же большие планы, там все равно нам надо сейчас ориентироваться на это. По какой технологии, тем более сейчас эти иностранцы технологии нам ограничили, если у нас будет технологии свои. А мы очень внимательно... Мы поддерживаем ваши предложения. Атом энергетикасы белән фәнни кызыксыну да зур. Мисал өчен, Казан дәүләт энергетика университетында Росатом белән берлектә лаборатория төзелгән. Узган уку елында бу юнәлештә белем алучы беренче төркем оешкан. Үзебездә әлеге тармак белгечләре дә була дигән сүз. Атомная станция вопрос соравына без кире кайта башладык. Минем уйлавымча, ул дөрес ул. Без университетта уже атомная энергетика буенча аккредитация, лицензия үткәрдек. Перспектива да киләчәктә, аның перспективасы зур. Аны аңларга кирәк, чөнки преимуществолар аның бик башка караганда да зур. Рөстәм Миннеханов Татарстан белгечләренә делегация белән барып, бу объектны җентекләп өйрәнергә кушты. Водород это будущее, но... Водород ул безнең киләчәгебез. Бу компания тәкъдим иткән проект ул чыннан да яңалык. Без аларның эшчәнлеген өйрәнәчәкбез. Бүген хөкүмәт йортында чыгыш ясарга Мәскәү, Түбән Новгород һәм Новосибирскидан белгечләр килгән. Проектны тормышка ашыру өчен Татарстанның сайлаулары очраклыгына түгел, чөнки республикада икътисад тотрыклы, сәнәгать алга киткән. Чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыру юнәлешендә башлаган эшнең уңышлы булуына шикләнмиләр. Элек ерак чит илләрдән кертелгән товарларны үзебездә дә җитештереп булачак диләр. Новосибирскидан килгән белгеч электр җиһазларын тәкъдим итә. Җыллык датчиклары объекттагы дымлыкны күрсәтүче җайланмалар дисәңме барысы да бар. Аларның һәммәсендә базага тоташтырып предприятиягә эшчәнлекне уч төбендәге кебек контрольдә торырга мөмкин ди ул. Яңа системаны Иннополиста кулланырга җыеналар. Запас частьләр табуда кыенлыклар булмаска тиеш. Аларны юнәлтүнең яңа юлларын тапканнар. Нашли устойчивых партнеров. Ышанычлы хезмәттәшләр таптык. Без ул партнерларны Дустана Кытай дип атыйбыз. Алар хәзер безне элек көнбатыш илләрдән кайтарылган әйберләр белән тәэмин итә. Давайте отработайте, Коробченко тоже подключитесь. Но основная часть это, конечно, сетевое хозяйство, но и в наших крупных предприятиях тоже, наверное, это будет интересно. Бүгенге утырышта шулай ук сәнәгать оешмаларыннан бүленеп чыккан газларны яңаша чистарту усулы белән дә таныштырдылар. Бу Новосибирск белгечләре уйлап тапкан алым. Мәскәү вәкилләре кыйммәтле суыту системасын термоакустика методына алыштырырга тәкъдим итә. Ул ышанычлы һәм 10 мәртәбә арзанрак ди белгеч. Рөстәм Миннеханов барлык проектларның да әһәмиятле булуын белдереп, аларны игътибар белән өйрәнергә кушты. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.